Assalamu alaikum, muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul anдағы yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi Tug'an yer topshiruvini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chiqarilishda oznaqaylılar yoziqir ishlarini start berdi. Agar avul yanashasındagi qirda ko'p yillik o'lanlar to'plandiriladi. Ujumlar nechik qishlagan, shashulik urliq sifatlimi? Bilgichlar javobini eshitirmiz. Texnikalar, agregatlar qirga chiqarga azirmi? Jir xo'jalarin bugun nelar burchi? Shirmishan rayonundan bizning reportaj. Tezroq jingu bilan qaytsinlar. Qozon davlat meditsina akademiyasida ana shunday tilaklar bilan gumanitar yukning shiratdag'isini uzatdilar. Ani ham tug'an negiz, kimgada g'aziz. So'zimiz shahardan tug'an avuluna ko'chingan Olmaz G'alimov haqida. Bugungi topshiriqning top temalari ana shular. Быйыл қор көп болса да, жерде тоң yok. Қор сулары әкірінләп туфраққа сіңіп бара. Ondan соң қор қатламада тығыз түгіл, күпшак еді. Соңғы яңғырларда болышқандар, қорыны тез отыртты. Шулайда ташуларсыз ғына uzmас енді яз. Әр елні да су басатырған орындар бар, таши тұрған елғалар. Бұл районының Исәк ауылы урамдарынан оққан күшлі қор суын көріп үлгіргенсіздер. Шуңа да кенет-кене келіп туған хәлләргә әзір болырға енді жамағат. Қолдан күрәкні түшірмәске. Қор қатламының артық қолын болуы ұжымдар ішінде файдаға төгілді белгішлер. Узған күз шешілгеннен соң бір интіккен едейіндалар, дымсыз туфрақта. Татарстанда 550 мың гектарда шешілген ұжымдар нешік қышлаған. Бұл атнада Россия ауыл қожалығы өзегі білгішлері білен шул хақта сөйлештік. Россия ауыл хуҗалыгы үзәкләрендә эшнең кызган мәле. Уҗымнарны да казып алып, үстереп карарга кирәк. Хуҗалыклар китерелгән шәшүлек орлык үрнәкләрен дә бөртекләп, шүпләп бәя бирергә кирәк. Агрономнар андагы шүп үләне орлыкларын, яртылаш кителгән бөртекләрнең күләмен ачыклый. Менә булай шешәбез дигәндә. И карыйбыз менә монда сырняклары юкмы? Менә бу пшеница бит. Пшеницадан другие икенче культурный растениялар, например, будайда арпа юкмы, сылу юкмы. Кушылмаганмы? Кушылмаганмы, шуларны тикшерәбез. Кабаттан чистартырга? Кабаттан чистартырга рекомендация берге можем. Әйтәбез күпме аларның анда шушы шүбүләннәре кергән. Кайберсенең шүпшары нормадан артып киткән була, дип гадәттә хуҗалыклар шәшү материалларын чиста, сыйфатлы тотырга тырышады агроном Рушания Гайнетдинова. Бірден тишелешле уңышы яхшы була, икенчедән яхшы ырлыкка субсидия түләнә. Чиста сыйфатлы ырлык шәшеп кенә мол уңышка өметләнеп булганлыгын хуҗалык белгечләре аңлый инде. Әлегә районнарның ире хуҗалыклары гына алып килеп тикшертте. Фермерлар складларының кардан ачылганын көтәдер ди мондагы агрономнар. Теләге булганнар карны кирәк белән дә ачып та алып чыга бер кап ырлыкны амбардан. Балык бистәсе фермерлары һаман да фураж шәшә микән соң әле дип уйлап куясың. Субсидия бұл ырлык тикшерүү буенча да, аннары семенаның документы сортовой мол, сертификаты бармы, шуның içinde бирелә бит ул. Рушания ханым тәҗрибәле агроном. Шәшүлек ырлыкларын нинди шартларда саклануы да сыйфатка йогынты ясый ди ул. Иң беренче чиратта шул сыйфатлы булуында инде менә шундый безнең госка туры килүе. Иң беренче чисталык, тишелеш, дымлылык. Кайыр вакытта семенасы вакытына була, тишелеш шундый әйбәт була. Кайыр вакытта ире була. Ире булса да тишелеш слабый була. Ул аннан да карамый, анда ул карый беләсезме, влажностька да карый. Дымлылыкка карый. Язын шешеләшәк ырлыклар белән бер рәттән уҗымнарның торышын да даими тикшереп торалар. Гыйнвар, февраль, март айларында казып алып үстереп караганнар көзге культураларны. Әлеге чаң сугырлык куркыныч юк дип бәяли белгечләр. Балык бистәсе районында 15.500 гектар күзге культуралар шешілді. Шуның ішінден енді 14.485 гектарының күзге бұдай, 1015 гектары күзге арыш күзге культуралар шешілді. Біздің енді әйтірге керек январь айынан башлап тикшеру монолит күзге культураларның монолитларын ала башлады. Қазіргі вакытта енді 2 хуҗалыкны тикшердек. Әйтергә була, күзге культуралар буенча яшәү сәләтлелеге 100%. Быел инде кар күп булу сәбәпле инде безнең уртача карның биеклеге инде 80 сантиметрдан 1 метрга тәшкил итә.
Озған кыз республикада 550 мең гектарға ұжым шешіп қалдыралар. Март ортасында қазып алып текшіргенлерінің ең нашар дегені де 92% яшәү сәләте күрсәткән. Қалғанларының соқланышы бик яхшы дип аңлата Россия авыл хуҗалыгы үзәге җитәкчесе урынбасары. Дөрес басуларда кар күп диделәр. Тикшерүләр күрсәткәнчә, иң тирән кар катламы Лаиш районында теркәлгән. Иң азы Әлмәт районында, нибары 4 см гына. Буларның кайсы уҗымнар өчен куркынычрак соң? Куркыныч, конечно, 80 сантиметров, потому что ул зак рияшәк, и уҗымнар сулый башлагачтан аларның сахарлары расходуются, и алар уже кар астыннан чыккан вакытта хәлсез булалар. Уҗымнар 16 градуска хәтлек заморозкины выдерживать итәләр. Шуның өчен, все зависит, конечно, от состояния зимних культур. Бүгінгі көндә уҗымнардагы уртача шикәр күләме 16% тәшкил итә. Бу сан нормага туры килә дип белгечләр. Хәзер инде уҗым кырларының тизрәк кардан ачылуын гына телисе кала. Кар астында озак яту үсемлек өчен файдага түгел. Управление гидрометеостанцияның прогнозы буенча кар полностью рияшәк 2-3 апрельнең декадасына хәтлек. Белгечләр уҗымнарны бүгенге халатын тикшереп, алдагы көннәрдәге үсешен фаразларга гына мөмкин. Кар астындагы үсемлеккә ничек ярдәм итеп булсын? Бары тәүлекнең уртача температурасы 5 градуска кадәр җылынып, 10 көн узганнан соң гына аларның хәлен төгәл бәяләп булачак. Һава торышы булайрак торса, 10 апрельләрдә туман агрегатлары белән ашлама кертә башларлар хуҗалыклар дип торганда, Озныкай агрофирмасы механизаторлары күп еллык үләннәрне тукландыруга керешкәндә инде. Бүген кичкә алар 150 гектар мәйданга ашлама кертергә өлгергән. Эш барышын телефонга төшереп, безгә дә юллаганнар. Бүген республикада булган трактор һәм тагылма агрегатларының әзерлеген барлап чыгарга кирәк. Моның өчен аграр министрлыкның махсус комиссиясе төзелде. 12 апрельгә кадәр алар хуҗалыкларны карап чыгып үз киңәшләрен бирәчәк. Беренче тукталыш Ширмешән районында иде. Техникаларның әзерлеген начар дип бәяләмәде комиссия вәкилләре. Бүген җир хуҗаларын ниләр борчый? Әлбәттә, бәяләр. Дизель ягулыгы да кыйммәтләнде. Ә менә амбардагы ашлык очсыз. Әле алайда сатып булмый диләр. Теманы киләсе видео язмада дәвам итәрбез. Тепсуркаев фермер хуҗалыгының машина трактор паркы. Тракторларның 95% кырга чыгарга әзер ди идарәчеләре Фәнис Миңнегулов. Тырма агрегатларында культиватор чәчкечләрне дә бер кат төзекләндереп чыкканнар. 250 тонна ашлама кайтарганнар. Әле бу эш дәвам итә. 1000 гектар көнбагыш, 350 гектар арпа, 400 гектар яровой будай. И бигин киндә безнең 1400 гектар озимый будай чәчелгән. Әлбәттә, авырлыкларда юк түгел. Әлеге дә баягы бәяләр арасындагы тигезсезлек җиң сызганырга ирек бирми ди Фәнис. Бәяләр кыйммәтәйде. ГСМ бәяләре бик артты, удобрениягә бәяләр артты, запчастларга шулай бәяләр артты. Ну безнең в основном без үзебезнең техникалар белән эшлибез инде. Бездә шит техникалардан Amazon сыйлкысы гына дип әйтергә була. Калганнары безнең бөтенесе дә үзебезнеке. Шит ил техникасы юк, шуның өчен безнең запчастларда кыенлык юк. Мондый авырлыклар бер Тепсуркаев хуҗалыгында гына түгел, башка хуҗалыкларга да хас проблема. Ел авыр булды бит инде. Безнең районда бик авыр булды. Ел яңгырлар булмады бездә. Шуңа күрә инде безнең средний урожайность республикадан алганда әзерәк безнең 16000 центнер гектарына булды бит инде. Шуңа күрә удобрениесында бит инде норма буенча алырга кирәк. Авыр инде. Акча вопросы инде. Тепсуркаев хуҗалыгының бүген 2000 тонна сатасы бөртеге бар. Әгәр алар сорау булып тиешле бәядән сатылса, хуҗалык төзелеш эшләрендә алып барыр иде. Машина трактор паркында язын пычрак йырырга туры килә. Каты өслек түшәргә исәпләре бар. Ашлык саклау бинасы төзергә төзелеш материалларда кайтарганнар инде. Бигин киндә планнар 5000 тонналык зерна туксаларга материаллары кайтты. Менә хәзер аяк асты аз гына кипшенгәч, тотынабыз төзергә планнар бар. Парк территориясен әзерлеккә китергә аяк асларын бетонировать булырмы инде, асфальт салып булырмы, нәрсә булып бетәр. Бөтенесе дә акчага терәлә. Әле бу кадәр эшләнгән эшләр өчен дә алар инвесторлары Висхан Габделхамид улы Тепсуркаевка рәхмәтле. Механизаторлар кышын бер генә ай ял итә. Әгәр озак вакытлы ялга җибәрсәң, алар инде кире хуҗалыкка әйләнеп кайтмаячак.
Qыр эшләре тәмамлану белән аларны техника, агрегатлар ремонты белән тәэмин итәләр. Хезмәт хаклары начар түгел ди Александр Митякин. Механизаторлар Кутуш авылыннан. Үгезләр үстереп, дуңыз симертеп өстәмә табышта алалар. Александр яңа Кировис тракторы белән иген игүнең һәр чорында катнаша. Комбайнга утырып суктырады әле. Зимой я работаю. Қыр җиткәч бер ай ял итәбез инде. Калган вакытларда да эш бетми. К700 тракторым әзер. Кырлар әзер булуга тырма агрегатын тагып чыгып китәм. Аннан соң культивация һәм шәшү, үсемлекләрне саклау эшләрен дә башкарабыз. Кыскасы, игеннәрне үзебез үстерәбез, үзебез җыеп алабыз. Калган вакыт остаханәдә ремонт эшләре белән үтә. Аграр министрлыкның комиссиясе хуҗалыклардагы һәр техника агрегатны энә күзеннән үткәрә. Җитешсезлекләрне шунда ук аңлатып баралар. Һава торышы җылынды. Ул үзгәрмәсә, 10 апрельләрдә күп еллыкларны һәм уҗымнарны тукландыру эшләре башланачак. Күздән без инде йөреп, шулай куйган техникаларыбызны, эшләгән техникаларыбызны кышкы саклауга куюны карап йөрсәк, быел менә хәзер инде без язгы кыр эшләренә әзерлекне карап йөрибез. Техникаларыбыз әзер, запчастлары бөтенесе кайткан. Менә бүген һава шартлары туры килә икән, бүген чыгып эшләргә Шермшан районының менә булган хуҗалыклар әзер. Урындагылар мондый комиссияләрнең кунакка килүенә каршы түгел. Андый вакытта бераз булса да итәк чабуны җыясың, җитешмәгән якларга игътибар итәсең. Кыенлыклар күп дип зарлануның да файдасы юк. Кырдагысын читтән килеп эшләмәячәк берәүдә. Бүгенге көндә 59 мең гектар чәчеләргә тиешле җир бар. Шуның битендә безнең 12 мең гектары азимойлар белән чәчелгән, аларның фужизгәдә безнең 70% бар инде, яз әзрәк соңрак күренер инде асы ничек булганы. Быел инде безнең технологик рабочий карта буенча 23 мең гектарны без ул көндә эшләп чыгарга тиеш булабыз инде ул теләсә. Калганы инде техник культуралар белән безнең 17 мең гектар. Шермешан районының аграр тармагында эшләүчеләрнең хезмәт хакын соңгы 2 елда 9 мең сумга арттыра алганнар. Хәзер аның уртачасы 41 мең сум. Терлекләрнең баш саны кимегән, ә менә сөтне узган елның шушы көненә карата 2 тоннага артыграк савалар. Моны хуҗалыкларның нәселле тоналарга игътибар бирүе нәтиҗәсе дип бәяли район башлыгы. Менә Рустам Угаевич, бик зур рәхмәт, ул безгә программа тоналар ала торган программа бирде, 20% гына алучы түли бит инде. Шул программа белән без безнең бит инде комплекс бар икәнен беләсез, Силхан. Анда бит инде 370 баш сыер бар иде. Менә хәзер 1000 башлык бит инде ул. Менә ул шунда инде біз ала теләсә, аны ул былтыр алды 300 баш, быел ала теләсә табы 300 баш тоналар аларга тиеш. Тегеләре аллый. Шермешан районы өчен тимер таракка үрелгән агроуслугия хуҗалыгы белән дә сөйләшүләр башланган. Районның терлекчелектәге күрсәткечләрен бераз арттыру өчен аларның да яңача эшли башлауы кирәк. Бүген районда һәр гектар чәчүлек җир өчен 36 килограмм ашлама тупланган. Бу кадәр генә ашлама кертеп зур уңыш алып булмаячак. Узган елда гектарыннан 16 центнер гына уңыш җыелган. Аграрийлар бүген ягулык бәяләре арта дип чаң суга. Аграр министр урынбасары быел да ташламалы ягулык бүленеп биреләчәк дип белдерде. Булачак, безнең инде күп кенә хуҗалыклар ала башладылар. Моның уже программасы эшли. Теге күп булмаса да, барыбер 2 сумнан 3 сумга хәтлек ташламалы безнең ягулык материалларыбыз була. Кемнәрдер тәкъдим итәләрдер шузаракны да. Без аның сыйфатын белмибез. Шуңа күрә бүгенге көндә шушы заводтан сыйфатлы әз генә булса да ташламалар белән булган ягулык материалларын алып, шуларны кулланырга дип без инде тәкъдим итәбез. Узган ел республика хуҗалыклары 13 миллиард сумлык яңа техника алган. Быел да техника яңарту шул күләмдә булыр дип фаразлана. Шунсыз эшне алып барып булмаячак. Яшьләрнең иске техникага утырасылары килми шул хәзер. Төп нигезне бетермәскә, безнең татар милләтендә әлегелектән әнә шундый язылмаган закон яши. Кызганыч, соңгы елларда аның әһәмияте кими бара инде. Урамнардагы буш ятим йортларының артуы шуның нәтиҗәсе. Ә бит чит өлкәләрдә гомер иткән милләттәшләребез онытмый ул язылмаган законнарны. Мисал өчен, Чувашиядәге Шыгырдан барысына үрнәк булырлык бу яктан. Үзебезнең Яңа Чишмә районы Акъяр авылы башлыгы Данияр абый белән авылның киләчәге хакында сөйләшәбез. Бездә терлек асыр ияле халык. Мал булса, авыл бетми ди. Шәһәрдән кире кайтучы авыл егетләре дә бар дигәч, Алмазның үзен барып күрәсе иттек.
Көйгө салып жырлана тұрған Ақъяр ауылы бұл. Яз жите пішірақ ерасы бола деп те борчыласы yok ауыл халқына. Урамларның барысына диярлік асфальт төшелген. Ясалма буаларда бірнеше мында. Сулық тиресіндегі бұлынлар анысы инде көтü йөртүргә иркенлек деген сөз. Ауыл халқы мал асыраудан безмәгәнме соң әле? Ауыл җирлегендәге мәгълүматлар әлләни уфтанырлык түгел икән әле. Издәвлеш хуҗалык шуның 90-җесендә терлек тоталар инде, терлек дип инде менә барса кирә кышкырт тотучылар да, эремегә терләр тотучылар да, бүгенге секендә эремегә терләр саны безнең 280 баш эремегә терлек, шу исәптән 141 баш савым сыйыры. Менә әле без терлек бетә дисәк тә, Аллага шөкер, авылда терлек бар әле, 2 көтү авыл буенча. Галимовлар гаиләсе дә электән терлек асрап яшәгән. Аларча итеп әйтсәк, мал белән кайнашкан. Абзарларны да зур, уңайлы итеп эшләп куйганнар. Тормыш дигәнең без дигәнчә генә бармый шул. Розалия апаның тормыш иптәше уйламаганда бакыйлыкка күчә. 2 улы да шәһәргә барып төпләнгән. Авыл җирендә ялгыз тормыш итүе кыен шул. Казанда 5 ел яшәп кайттым, 4 елын укып инде, 5нче елын Пороховойда по специальности эшләп. Монда 2 ел ярым әтәгәннән соң кайттым. Бу малларны бетермәскә, шуның өчен кайттыңмы монда хуҗалыкта? Әниеңә ярдәм итәргә дип, или үзеңнең дә теләк бар име кайтырга моны? В первую очередь әнигә, әнине Казанга да шукарга айдым. Бармагач, если Магомед не идет к горе, гора идет к Магомеду. Шайттыры ола кайттым инде. И машул әтәйдән башлаган диләр, бөтен араннар, бөтен диләр. Ола кайтканда 2 баш терлек иде инде. Хәзер по новой полностью восстанавливаем. Хәзер ничә сыйыр монда? 6 баш сыйыр. Алмаз кайту белән пай җирләрен рәсмиләштергән. Хәзер терлек азыгының күп өлешен шунда әзерли. Олы йортка ни кирәк, кешесенә шул кирәк. Җире булгач пишән чабу, җыю, төргәкләү агрегатларын юнәтә. Яңа МТЗ тракторда алып куйган. Розалия апа элек күмәк хуҗалыкта бозау фирмасында эшли. Агрооснова җәмгыяте терлекләрне бетергәч эшсез калган була. Без дә бетергә тырышмадык инде. Ну, авылда торгач инде терлексез ничектер тормыш бүтән терлек кебек бара торгандыр инде. Барыбер бит инде терлеккә таянып яши авыл кешесе. Мына мен инде хәзер колхоз биткәч, менә шул терлекләр янында гына куаным әле малаем инде Алмаз. Әни агросновада вакытыда йөри. Шул үзем инде агроснова биткәнче бозаулар карадым соңгы елларны. Инвестор малны бетергәч авыл кешесенә эш урыннары да кими. Ни чарадан бишара лапасында мал асырарсың. Анда да пишәнен, икмәген сатып алырлык җаең булса. Фермерлар юк инде, ну илпакалар, алар һәрберсе үзләренә тракторлар, косилкалар, чапкычлар, бүтән чапкычлар, даже пай-җирләр үзләренә форм итеп алдылар. Шушы пай-җирләрендә инде чәчәләр, печәнлекләрен, кайберләре 15-20 гектар игенләр дә чәчәләр, бодай, терлек азыгына смесь дибез инде, карма смесь, терлек каратырга. Дөрес, хезмәте җиңел түгел мал тотуның. Зур эшләр вакытында абый кайтып булыша ди алмаз да. Шул инде калганны теге үзең булдыра алмаган, абыйлар булыша алмаганын, син аларда булмаганны, син булышасың инде. Сез ничә баласың гаиләдә? Абыйда икәү генә. Абый кайткалап торайын булса, шимай якшамаларда. По возможности шашлыкка. Yo, эшләргә чакыр, шашлыкка гына түгел. Эшлибез монда бара. Менә шулай шәһәрдән авылга кайтып төпләнгән егетләргә хөкүмәт тарафыннан саллырак программалар кирәк. Малларга абзар төзү өчен бирелә торган 600 мең сумлык субсидиягә документлар тапшырган Алмаз. 2016 елдан бирле авылның 12 кешесе андый ярдәмне алып кулланган инде. Әлеге ярдәмнең максаты шәхси хуҗалыктагы терлек санын саклап калу. Пока предел күрмим. Әле барабыз, җыялган хәтлек җыям. Шулайдыр инде. Ул сөт бәясенә бәйлемен арттыру, кыйммәтү белән нәрсәдән тора соң? Сөт бәясенә бит бер тагылган. Теге бәясе төшсә, кызык юкалмай күтәрелсә инде. Күтәрелгәнен китәбез барчабыз да. Кибеттәгеләр белән чагыштырганда юк ул бәя юк. Юк бәя. Кибеттә 60 сум, 65, 70. Ә бездән 30 да юк. Авыл кешесенең җан авазында аңларга була. Бүгенге көндә сөтне сатып алу бәяләре күпкә югарырак булырга тиеш тә бит. Сыйыр асраучылар исә яз җитә, сөт бәясен тагын төшерә күрмәсеннәр инде дип белгәннәрен укырга мәҗбүр. Җәйендә кышында пока 27 сум, 28 сум бая кантыра. Ну, конечно, Аллага шөкер инде без аны бик артык түбәндә димибез, средний бәя. Ну, конечно, инде хочется күбрәк тә, конечно, хуҗалыкта халыкка ул бер 30 сум, бүгенге секендә сөтнең бәясе хезмәтенә караганда где-то средний булырга тиеш бер 50 сумнар. Ну, однако барыбер инде кем сыйыр тота, сөтне сава, сдавать итәбез, Аллага шөкер, сөтне җыеп торалар. Әмма дә ләкин барыбер аны урамга чыгарып түкмибез инде, однако. Ну, барыбер бәясе, конечно, әзрәк югарырак булса, без инде халык тагын да күбрәк тотар иде дигән
ой біле яшейбіз. Әлеге ауыл кішісі барлық жетіштірген тауарын сатып барады Данияр Ғайнуллин. Күзлікті һәм язын ярминкаларда актив катнашалар икән. Кыскасы, булганына сабыр гына шөкер итеп яши ауыл кішісі. Ничек диләр инде халык әйтеме буенча әздә ете күптә бетә диләр. Шуның кебегендә әзне әзсә барасың, күп булганда күпчә барасың. Yetkерәбез, тырышабыз. Булдыралганча. Да, исәнлек булсын, исәнлек булганда барырга тырышабыз инде шулай. Татарстаннан махсус хәрби операцияда катнашучылар өчен гуманитар ярдәм җыеп җибәрү дәвам итә. Бу атнада Казан дәүләт медицина академиясеннән чираттагы 5нче йөкне озаттылар. Моңарчы күбрәк медицина кирәк-яраклары җибәрсәләр, монысында бензин пешкылары кебек зуррак әйберләр алганнар. Шулай ук медицина көллияте укучылары хәрбиләр өчен эш пешмаклы хатлар да язып тапшырган. Бу юлы гуманитар йөкне илтергә Казанның сугышчан бердәмлек оешмасы егетләре дә ярдәм итте. Кеше сәламәтлеге тормышы сагында торучылар игелекле эшләрдә дә алгы сафта. Март ахырында Казан медицина академиясе хезмәткәрләре гуманитар инициативалар җәмгыяте төбәк иҗтимагый оешмасы белән берлектә тагын бер гуманитар ярдәм җыеп, махсус хәрби операциядә катнашучы татарстанлыларга кирәкле җиһазлар төяп узата. Сегодня это утеплитель, шланги, пилы. Ел фасылына карап җыябыз. Бүген бу стеналарны жылтатырган материаллар, су шлангылары, бензопышкылар, балталар, насослар. Бу юлы медицина көллияте укучылары хәрбиләргә хатлар да язып җибәрде. Иҗтимагый оешма хезмәткәрләре төрле оешмалар белән эшли. Берсе дә читтә калмый, булышалар диләр егетләр. Кирәк яракларны хәрбиләр янына барып, аларны күреп, хәлләрен белеп кайткач җыя башлыйлар. Непосредственно там постоянно мы, потому что находимся, тоже видим. Без бит анда баргач хәрбиләр белән бергә яшибез. Көндәлек ниләр кирәк икәнен күрәбез. Командирлар белән берлектә исемлек төзибез. Бу эштә республикабызның дәүләт советы да, профсоюз оешмалары да, эшмәкәрләр, мәктәпләр, волонтерлар булыша. Медицина академиясенең стоматология хирургиясы кафедрасы ассистенты Айрат Әхмәтҗановның бу махсус хәрби операция территориясына 5нче тапкыр баруы. Моны әйтүе генә җиңел. Юл булгач төрле хәлләргә очрыйсың, тик егетләр белән күрешкәч, авырлыклар онытыла, ди теш табибларының остазы. Авырлыклар була инде, ул авырлыклар карамастан да җегетләр көтә, сөенәләр без килгәнгә. Без алып килгән әйберләргә дә сөенәләр. Шуның өчен медакадемия белән җыйган әйберләр алар бик актуальны. Бу юлы сәфәргә баручы төркемгә хәрби операциядә катнашып кайтучылар да кушылган. Мин барам 3нче тапкыр алар белән. Үзем СУда булдым, кайттым. Менә шуннан соң булыша башладым малайларга. Бер атна дигәндә Айрат Әхмәтҗанов командасы Казанга әйләнеп тә кайтты. Бу юлы алып барган җиһазлар хәрбиләр өчен бик кирәкле вакытка туры килгән. Как раз яңа организованный батальон, әйберләре бик особый югы, кирәкләре, ниләр, бөтенесе актуальный алып барган әйберләр, пешкылар, балталар. Шуңа күрә малайлар бик доволен, блиндажларны как раз насослар белән опустошать итәләр дә, и блиндажлар, яңа блиндажлар сформированный, су белән тулган. Шуны менә суыртып, яңа блиндажлар ясап, аңа кирәкле материал алып бардык инде практически. Булачак табиблар һәм шәфкать туташлары язган хатлар да хәрбиләрнең рухын күтәрергә ярдәм итә, җиңүгә ышаныч өсти. Бу хакта хәрбиләр үзләре дә шулай ди. Здравствуй, дорогой воин. Хочу выразить огромную благодарность за то, что дети не знают, что такое война. За то, что ты и твои товарищи защищают нашу страну. Благодаря тебе у нас над головой синее небо. Я могу спокойно ходить на учебу, мечтать о будущем. Я горжусь, что есть такие смелые люди, которые ради нашего спокойствия рискуют собственной жизнью. Я желаю тебе крепкого здоровья, скорейшего возвращения домой к родным и близким. Без дә хәрби операциядә катнашучыларга исән сау җиңү яулап кайтуларын теләп калабыз. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Борчыган сорауларыгызны, фикерләрегезне экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры аша язып җибәрә аласыз. Исәнлектә күрешергә язсан, туган җиребездә бәхетле мул яшик.